Алдагы котлау хатын без Балакова шәһәреннән алдык. Исәнме Галия дип башлана әлеге котлау хаты. Эчтәлекле котлауларыгыз өчен рәхмәт белдереп, эшегездә уңышлар телим. Һәм бүген тагын бер якын кешебезне матур гомер бәйрәме белән сезнең тапшыру аркылы котлыйсыбыз килә. Килендәшем Сулейманова Наҗия Исхаковнаның бүген матур туган көне. Шул уңайдан без Сулеймановлар гаиләсе, Рафик Абдрахманович һәм Динә Миясәровна балаларыбыз һәм оныкларыбыз белән ихластан аны котлыйсыбыз килә. Килендәшкә көндәш дигән бик ямьсез бер әйтем йөри халыкта. Безнең хакта түгел бу әйтем. Киресенчә, без гомере буе бер туган апа-сеңел сыман танышкан көнебездән үк яши башладык. Бүлергә бу дөньяда ни дә булмады. Икебезгә дә шөкер, кайнана белән кайнатабыз бик тәртипле ирләребезне үстереп биргәннәр. Аның өчен аларга мең рәхмәт. Гаиләдә балаларыбыз да бик тату үстеләр. Наҗия Исхаковна ул Балакова шәһәрендә медицина тармагында хезмәт итте. Бар гомерен кешеләр сәламәтлегенә багышлаган кеше ул. Ләкин шул ук вакытта үз гаиләсе сагында да нык торучы шәхес. Менә инде 8 июньдә Рөстәм Абдрахманович белән бергә гомер итүләренә 40 ел тулды. Аларны бу матур туй бәйрәмнәре белән дә котлыйсы килә. Һәм дә инде теләгебез аларга бу саннар сезне бриллиант туйыгызга кадәр әйдәп барсыннар. Гаиләләрендә алар бик матур 2 кызны тәрбияләп үстерделәр. Гөлшат һәм Алсу хәзер инде үз гаиләләре, үз мәшәкатьләре белән яшиләр. Кадерле килендәшем Наҗия Исхаковна, рөхсәт итегез сезгә бүген сыклану, хөрмәт итү сүзләре белән бер рәттән котлау сүзләре дә җиткерергә. Теләгебез шул: йөрәгең тибүеннән армасын. Яраткан тормыш иптәшең белән бәхеттә, шатлыкта, балаларыгызның рәхәтен күреп яшәгез. Ә инде безнең белән туганнарча аралашып, матур гомер итәргә дә язсын. Котлар өчен бик күп сүзләр, иң матурын эзлибез. Ниләр бүген сиңа телик, акыллыбыз белмибез. Байлык теләр өчен әле жүләр булырга кирәк, янәшәңдә иң мөһиме ирең булсын ул терәк. Телик саулык, ул зур байлык, озын гомерләр телик, бәйрәмеңә җыелышып, чәчкәләр алып килик. Кәефләрең күтәренке булсын бүген, һәр көндә. Язсын Аллам улы бәхет сиңа туасы һәр көнгә. Кадерле Наҗия Исхаковна, бәйрәмегез мөбарәк булсын, бәхеткә күмелеп яшәгез.
Өзгермәсін гөрләп тұрсын үй түрің, шаулап үссін шешкеге.